ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhammed Peygamber sallallahu hadisi kile Muhammed Peygamber sallallahu aytti. Selasun men kunna fihi veceda halavetul iman. İmanның lezzeti var. İmanның rahatı var iken. Şuşu imanның lezzetin sizecek eğer de kişide üç sıfat bulsa iken. En yekunallahu rasuluhu ahabba ileyhi mimma sivahuma. Eğer de Allah Teala'nın hamanın ilşesin başka nesnelerden kübrek yaratadı. Ve en yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Hamu kişini yarata illa demeger Allah rızalığını işindedir. Üçüncüsü ve en yakraha en yahuda fil kufri kema yakrahu en yuqadhafa fin nar. Bu hadisini Bukhari getire. Üçüncüsü Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. O dinden çıkıdan korkadı. Nişik tamukka yani utka kiruga korka. Şulay dinden çıkarga da korkadı. Şuşa hadise koydu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. İmanның lezzeti var iken diye. İmanның lezzetin sizecek üç sıfat bulsa. Birincisi Allah'ın hamanın işesini kübrek yaratı. Nese degen söz bu? Allah Teala Kur'an'da namaz okura buyura. Ramazan'da uraza tuturga buyura. Biz kakras iş vakti var, biz işni yaratabız. İşke kirişemiz. Namaz vakti azan aytildi. Bu vakitte biz kimni yaratabız? İşni yaratabız mı? Dünyanı mı? Ise Allah'ını yaratabız. Allah Teala'nı yaratkan kişi işten to'xtay, namazını okuy. Ramazan ayı ciddi. Ramazan ayında uraza Allah Teala bizga buyura tutarga. Ramazan'da uraza tutayken bu kursette Allah Teala'nın hamanın işisini kübrek yarata degan söz. Özünün aşağıdan, özünün rizana qaraganda, özünün xotini qaraganda Allah'ın hamanın işisini kübrek yarata uraza tutkan vaqtında kişi. Çünkü uraza tutkan vaqtında şahvat tıyılgan, aşağı tıyılgan, işi tıyılgan Allah rızalığı için. Biz Allah Teala'nı birinci oruna koyabız. Dünyanı, başka lezzetlerini ikinci oruna koyabız. Ondan sonra. Onlara Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. O kişini fakat Allah rızalışını yaratar. Biz kişilerini yaratabız kübrek. Yeyse bularga mümkün derece için. Miskin kişilerini bik yaratuşçılar köp tugil. Boy kişilerini kübrek yaratalar. Biz mesela biz boy iken miskin misin, miskin tugil misin, razisi yok. O namaz okuyken, o miskin iken sen onu Allah rızası için yaratasın. Allah rızası için ona yardım ko'rsatasin. Ne bu Allah rızası için yaratı bula. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Özünün kardeşine yani özüne tilegenini değil, özünün kardeşine de tile değil. Özüne tileysin maşina, özüne yurtni tileysin, yaxshi turmushni tileysin, başka kişine de tile değil Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Ne bu Allah rızası için yaratı bula. Onları Allah Teala bizim dinge bastırdı iken. Biz cimğa ile başladık. Namazga bastık. Bizni Allah bastırdı. Biz dinden çıkara korkabız. Nişik otqa секірге қорқабыз,
Диннән дә чыгарга шулай дип куркабыз. Бу да иманның ләззәте була икән. Менә Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, иманның ләззәте шушы өч нәрсәдә диде. Аллаһны һәм аның ишесен башка нәрсәләр күбрәк ярату. Яратасың икән кешене Аллаһ ризалыгы өчен яратасың. Һәм диннән чыгып китүне куркасың, ничек утка сикерүне куркасың икән. Әмма менә бу Аллаһ Тәгаләне ярату дигән шундый төшенчә бар. Безнең чын күңелдән без Аллаһны яратабыз микән, или юк микән? Ә бит Аллаһ Тәгалә безне яратып, безгә матур тән бирде. Ризык бирә, тынычлык бирә, яшәргә йорт бирде безгә. Чыннан да без Аллаһ Тәгаләне яратабыз микән? Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләне яратса, аның күңеле ярату белән тула. Менә мәсәлән, егет үзенең кызын яраткач, ул курбан итә үзен. Акчасын да курбан итә. Бара ресторанга, аны ашата мәсәлән. Чәчәкләр дә бирә. Бисен яратам да дип йөри. Хәтта күп нәрсә белән курбан итәргә риза. Но без үзебезне курбан итәргә Аллаһ ризалыгы өчен риза микән? Карыйбыз Ибрагим пәйгамбәрне. Ибрагим пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә балалар бирмәде 80 ничә яшькә хәтле. Без әйтәбез, ничә инде 80 ничә яшьтә, 82дән соң истә түгел. Ул аның баласы туа Исмәгыйль. Алар аптырыйлар, минем хатын да инде карт, ничә инде без бала алып кайтабыз. Моңар фәрештә килде, хәбәр китерде. Аллаһ Тәгалә теләсә диде, хоть картмы, хоть кемме балага уза. Моңар Аллаһ Тәгалә балага бирде, 2 бала бирде, Исмәгыйльне бирде, Исхакны бирде. Ничә дистә еллар баланы көтте, баласы булмады. Моңар Аллаһ Тәгалә баланы бирә, бүләк итә. Шушы бала аркылы сынау килә моңар. Яшь үсмергә хәтле җиткәч, була 12, 13, 14, 15 яшь тирәсе була моңар. Төш күрә Аллаһ Тәгаләдән шушы баланы чаларга дип. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең илчеләренә төш керсә, ул төш шайтан төше булмый, Аллаһ Тәгалә килә. Безгә мондай төш күрсә, бу шайтаннан булырга мөмкин. Һәм ул шайтаннан да була. Ул килде дә үзенең улына әйтә, я улым дие, Аллаһ Тәгалә миңа боерды дие, сине чалырга дие, син нәрсә әйтәсең? Уйлап карыйк әле менә, күз алдына китерик. Үзенең балаңа әйтеп кара менә шуны. Ул Ибрагим пәйгамбәр үзенең баласын шу хәлдә каты тәрбияләгән булган. Ул нәрсә дип әйтте? Я әти дие, Аллаһ кушканы үтә дие. Бу чыннан да нужно это представить. Бу мондай хәл, бу на самом деле бу халат булган. Бу Коръәндә килә, аят килә бу. Даже аны урында бар, Мәккәдә ул, кайсы җирдә ул булган. Ул үзенең баласын курбан итәргә риза, Аллаһ ризалыгы өчен. Ул алып бара чаларга дип. Уже чаларга җыена, Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә иҗмактагы булган бер сарык алып килә. Я Ибрагим ди, син үзе бу сынауны үттең ди. Аллаһ синнән риза ди. Алар бик каты сөенделәр. Бик каты сөенделәр. Шуннан соң башланды курбан чалу. Ягъни курбанның тарихы шуннан башланды. Менә ул Ибрагим пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләне шул хәлдә каты яратты, что даже курбан үзенең баласын да чаларга риза булган. Хәзер безгә кайтыйк. Без үзебезнең вакытыбызны Аллаһ ризалыгы өчен сарыф итәргә риза микән? Аллаһ Тәгалә 1 сәгать куйды безгә, миңа 1 сәгать бир ди, 5 вакыт намаз укы ди. Шуннан да без әйтәбез, вакыт юк ди. Әгәр дә вакыт юк дип әйткән кешегә әйтик, әйтә сиңа 25 сәгать бирик суткага, тон 1 сәгать стик. Аллаһка табынырсың. 25-нче сәгать бирсәң, ул да аңар вакыт булмас. Мин бу моны эшләсе бар, теңне эшләсе бар дип әйтәчәк. Менә безнең күрсәтә Аллаһ Тәгаләне без ни дәрәҗәдә яратабыз. Син Аллаһ Тәгаләне яратасың икән, риза бул, курбан итәргә үзеңнең вакытыңны намаз уку белән,
Риза бул корбан итәргә үзенең ашавыны, шәһвәтеңне Рамазан ай ураза тоткан вакытында. Корбан ит үзенең вакытыны, җома вакытына монда кил. На ул вакытта синең мәхәббәтең Аллаһка арткан булыр иншаллах. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәт артса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленә рәхәт хисе бирә. Ләззәт хисе бирә. Андый хис бер кайда юк. Даже бойларда да андый хис юк. Аны бирүче Аллаһ Тәгалә. Но мондый хисне Аллаһ та бирә, фақат күпме син Аллаһка якынаясың. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, син бер адым ясыйсың Аллаһка, Аллаһ сиңа 10 адым ясый ди, сиңа кашыга ди. Бер адым ясау, ягъни мәчеткә килеп, җомага килү. Аллаһ сиңа кашына килде. 10 адым ясады сиңа. Икенче адым ясадың, Аллаһ Тәгалә туганда сиңа якынайды. Йөгереп килсәгез ди, очып килермен ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әмма мондый хис бирә Аллаһ Тәгалә фақат Аллаһ Тәгаләне яратучыларга гына. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хадисе килә: "Ахаббу наси илаллаһи анфa'ухум лин-нас." Но Аллаһ Тәгаләне ярату ан белән генә билгеләнми, намаз уку белән генә, ураза тоту белән дә. Әле кешеләрне дә ярату белән дә билгеләнә икән. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Ахаббу", ягъни Аллаһ Тәгалә кешеләрне иң ярата, кемне иң каты ярата? Кем кешеләргә файда китерә икән күбрәк? Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен кешеләргә күбрәк файда китерсәң, Аллаһ Тәгалә сине тагын да күбрәк ярата башлый икән. Ахаббул аъмали илаллаһи сурурун тадхулуху ала муслимин. Аннары иң яраткан гамәл Аллаһ каршында ди, син үзенең дин кардәшенә сөйнеш кертәсең, сөендерәсең. Мәсәлән, синең дин кардәшеңә бәла каза килде икән. Яна киләсең, сөендерәсең, садака бирәсең. Аны юатасыңмы, ничек дип әйтәсең, ягъни аңар хезмәт итәсең инде ул вакытында. Кызганача каршы безнең гадәтебез шулай куелган. Кеше вафат була икән, шушы семьядан акча чыга. Ул монда садака тарата, тәнәстеңгә соң садака тарата. Зиратта садака тарата, әлхәмдүлилләһ, без аны туктатабыз. Без аны туктатырга да тиеш. Чөнки үлгән кешегә иң беренче без үзебез аңар ярдәм итәргә тиеш. Ул безгә түгел, без аңар ярдәм итәргә тиеш. Ризык әзерләргә тиеш. Мәсәлән, күршең икән, ул бит инде ризык әзерләй алмаска мөмкин, шундый кайгыдан инде. Күршең икән, чакырасың, кил монда ашарга дип, мәсәлән, аңар йокларга урын бирәсең, мәсәлән. Менә Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, бу Аллаһ Тәгалә моны кешене бик каты ярата ди. Бу иң сөйкле гамәлләрдән берсе булып тора икән. Кешегә кайгы хәсрәт килде, син аны сөйнеш кертәсең. Даже син бер кешегә елмайсан икән, син аңар сөйнеш кертәсең. Аннары Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Ау такшифу анху курбатан." Яисә бер кайгыдан коткарасың ди. Мәсәлән, кайгы хәсрәт килде, аңар бәла каза килде. Син аны шушы кайгы хәсрәттән коткарга тырышасың. Авырлыктан коткарга тырышасың, ярдәм итәсең. Ау татруду анху джуган. Яисә аңар ач вакытында ярдәм итәсең, ачлык вакытында ашарга бирәсең. Вала ин амши ма ахи ли фи хаҗҗатин ахаббу иlayya min an aqtakifa fi hadha al-masjid shahran fi masjid Madinah. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә син үзеңнең дини кардәшеңнең хаҗәтен үтәргә чыктың икән, Мәдинә шәһәрендәге булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мәчете бар. Анда бер ай иктикаф кылганга караганда ди, бу хәерлерәк ди. Ягъни Рамазан аенда шундый нәрсә бар, соңгы 10 көндә иктикаф дигән төшенчә бар. Рамазан айда соңгы 10 көндә кайбер мусламаннар идән китеп, мәчеткә килеп, мәчеттә 10 көн яшиләр. Мәчеттән чыкмыйча, бу иктикаф дип атала. Көне буе, 10 көн буе, көне буе, төне буе Аллаһка гыйбадәт кылалар. Намаз укыйлар, ураза тоталар, анда зикр тасбихлар әйтәләр. Бу Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мәчетендә бер ай иктикаф кылу бик зур савапка ирешәсең. Әмма
үзенең мусулман кардәшеңнең хаҗәтен үтәү моңа караганда хәерлерәк, ягъни сабит моннан да күбрәк дип килә инде. Аннары Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләмә әйтте: "Мен ва мен каффа гадабаху сатралаху гауратаху." Кем дә кем үзенең ачуын тотып кала дия, Аллаһ Тәала моның кимчелекләрен яшерә ди. Мәсәлән, без кай вакытта кызабыз. Ачуларыбыз чыга, особенно семьяда, хатанга буламы, балага буламы. Но үзебезнең ачуыбызны тотып калсак, Аллаһ Тәала безнең недостатокларны, безнең кимчелекләребезне яшерә икән башка кешеләрдән ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. "Аман кадама гайзуху ва лау ша'a ан йумдияху амдаху малa'an амала Аллаһу калбаху раҗа'ан яум ал-қиямати." Но кем дә кем ачуы чыгып, үзенең ачуын тотты икән, подавлять итте икән, имея на это возможность дигән, ягъни имея на это возможность дигән сүз патша үзенең кол каршысында, или ата кеше үзенең бала каршысында, ул имеет возможность аңар ачу чыгарырга. Мәсәлән, бала үзенең ата каршында может не иметь, потому что ул кичкенә әле. Но син имеешь возможность, и шул вакытта үзенең ачуын тотып каласың ди. Аллаһ Тәгалә ул вакытта сиңа өмет бирә ди. Кыямәт көнендә то, что син сират күперен җайлы гына үтәсен дип. Җайлы үтәсен дип. Иншаллаһ. Аннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Оман маша мага ахихи." Кем дә кем бара үзенең дин кардәше белән аның хаҗәтен үтәргә ди. Хатта юсаббитуха. Хатта аның тәртипкә керткәнче аның хаҗәтен ди. Сәббәт Аллаһу кадамаху яума тазулу aqdama. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сират күперен үтәргә шуңар ярдәм итә ди. Кара шушы хадисләрне без ничек Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтенә ирешә алабыз? Әйтик, беренче Аллаһ Тәгалә кушканын үтәсән. Намазын укысан вакытында, Рамазанны ураза тотсаң, хаҗны үтәсән, бу Аллаһның хакы. Икенчесе, кешеләргә ярдәм итсәң Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә сине тагын да күбрәк ярата башлый. Ярата башлый, кыямәт көндә сиңа ярдәм итә. Сират күперен үткәндә аяк табыннарга ярдәм итә шушы сират күперен үтәргә. Хаҗәтен үтәсән, Аллаһ Тәгалә дә синең хаҗәтен үти. Ягъни дини кардәшнең хаҗәтен үтәсән, Аллаһ Тәгалә дә синең хаҗәтен үтәячәк. Бер кардәш икенче кардәшкә шалтырата. Я кардәш дие, бер кардәшкә хатын кирәк ди, табып бир әле ди. Ул әйтә, белмим ди, булдыра алмыйм ди. Теге кардәш әйтә, сиңа Аллаһның ярдәме кирәкме соң ди? Кирәк ни, алайса булыш ди. Ягъни, әгәр дә ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булышса, моңар Аллаһның ярдәме киләчәк. Безгә килә икән Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен, башка кешеләргә дә Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм итик. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәмнән калдырмас иншаллаһ. Субханак ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Вассамиу дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومروا المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.